Быйыл аңа 80 тулган булыр иде. Тик Рәшит Сәләховка юбилейына кадәр яшәргә язмаган. Илнең атказанган юристы, абруйлы җитәкчене соңгы юлга озатырга хезмәттәшләре, дуслары президент Рөстәм Миңнеханов килде. Туганнарының кайгысын уртаклашып, мәрхүмгә карата ихтирамын җиткерде ул. Мы его очень уважали, конечно, бик тәртипле кеше. Рөстәм Миңнеханов аның белән соңгы аралашуында искә алды. 17 декабрьдә туган көне белән котлап шалтыраткан булган. Кайф булды, җиләштек, җиләштек. Мен көрішкен едім, как раз туған күнінде анамда, как чувствовал, что в последний раз. Нәрседер қараймын, деп шалтыратайым, хәлін білеймін. Рәшит Сәләхов 15 ел Татарстанның арбитраж судын җитәклей. Аңарчы Казанның Совет районы суд рәисе, соңрак югары суд җитәкчесе урынбасары була. Белеме, хезмәт сөючәнлеге, үз эшенә тугрылыгы республикада арбитраж суд эшен яңа дәрәҗәгә күтәрергә ярдәм итә. Үз янында югары квалификацияле юристлардан һөнәри осталыклы коллектив туплый ул. Рашид Исламович был энергичным и целеустремленным человеком. Умел глубоко погружаться в проблему, доходить до сути и принимать взвешенные, разумные, законные решения. Моны хезмәттәшләре дә дәлилли. Рәшит Сәләхов хезмәтендә җаваплы булган, үз эшенең остасы, гадел кеше, ачык күңелле дип искә алдылар. Сумел создать тот микроклимат. Ул безнең коллективта җылы, рәхәт мөхит булдырды. Һәр судья эштә үзен уңайлы хис итте. Без кирәкле булып, гаилә булып яшәдек. Юридик эшләр буенча төрле мәсьәләләр килеп чыга һәм анда һәрвакыт тәҗрибәле киңәшчеләр кирәк була. Ул безнең укытучыбыз, ул безнең аксакалыбыз. Аның башлыгы, уйлары безнең татар халык турында булды. Бик аны кеше бик яратты. Рәшит Сәләховны туган ягы Апас районында җирләделәр. Радик Гыймаев, Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.